Күренекле татар хатын-кызлары дигән циклдан без әңгәмәбезне бүген Россиянең һәм Татарстанның халык артисткасы Нәҗибә апа Ихсановага багышлыйбыз. Менә аның "Уйнап узган гомер" дигән китабы минем кулымда. Анда тормыш юлындагы бөтен вакыйгалар, истәлекләр, үзе турында язылган язмалар бик кызыклы китап. Нәҗибә апа турында Фәрит Кәчәлтәев, безнең театрның Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры, сәнгать җитәкчесе болай дигән иде. Нәҗибә Ихсанованың иҗаты һәм аны беркем белән дә чагыштырып та булмый, аны бутап та булмый. 100 елдан артык тарихы булган театрда аның үзенә генә хас урын бар. Ул яңалыктан курыкмый торган мәңге яшь күңелле актриса. Менә икенче бер шәхесебез, атаклы режиссер, озак еллар, 40 елга якын академия театрын җитәкләгән СССРның халык артисты Марсель абый Сәлимҗановның да Нәҗибә апа турындагы фикерләрен җиткерик. Ул халыкчан, милли артистка. Ул әдәбиятны да, шигъриятны да белә. Менә шушындый фикер әйткәне бар иде Марсель абыйның да. Мин бу фикерләргә бик теләп кушылам. Аның белән бергә әңгәмәләр кылганыбыз да бар. Аның белән сөйләшү бик кызык. Нинди дә булса үзеңә яңалык аласың. Мәсәлән, ул тормышта һәр көнең иссез узмасын, бушка узмасын. Biz үткәнебезне дә, хәтеребезне дә барлап яшәргә тиеш. Шул ук вакытта киләчәгебезне дә күз алдына китерергә тиеш. Нинди акыллы сүзләр. Менә шушы хәтерне яңарту йөзеннән дә әле күптән түгел генә арабыздан киткән Нәҗибә апа турында ниндидер кыска да, әмма үтемле дә, зирәк тә фикерләр әйтәсе килә. Әгәр дә инде күренекле сәхнә йолдызы ниндидер иҗат кешеләре гаиләсендә туса, шәһәр җирендә туып, һәр вакыт театрларны, чын артистларны күреп үсә, аның менә шулай иҗатка кереп китүе бик гаҗәп тә булмас иде. Менә Нәҗибә апага 30 гына йорты булган кечкенә бер авылда, Азнакай районының Яңа Ташлыяр исемле авыл, инде күптән җир йөзендә юк. Аны өчен бик борчыла иде Нәҗибә апа. Менә шушы авылда телевизор юк та юк. Сугышка кадәр туган бу кыз бала нәрсәдән үрнәк алып, каян килеп шушындый татар халкының бердән-берләреннән булган атаклы артисткага әйләнә алды икән. Табигать сире. Әтәнисе гади генә, әмма зирәк, динле кешеләр булганнар. 7 балаларына алар бик матур исемнәр куша белгәннәр. Шул җөмләдән Нәҗибә дә ул затлы, тәрбияле дигән мәгънәне аңлата. Менә шушы кечкенә генә авылда мәктәп сәхнәсендә җырлап, биеп, укучыларына рәхмәт инде. Үскәндә ул укытучы булырга хыяллана һәм шушы хыял белән Казанга килә. Ләкин язмыш аны һәм аның авылдашы Әсгар Шакировны көтмәгәндә театр бинасына алып килә. Мәскәүгә Щепкин исемендәге театр училищесына укырга яшь кешеләр кабул ителә дигән игълан аларны академия театрының имтихан алу бүлмәсенә китерә. Һәм гаҗәп тә түгел, алар чынлап та талантлы. Аларның укырга теләкләрен, өметләрен, хыялларын күргән Мәскәүдән килгән талантлы педагоглар барсы да бер тавыштан укырга кабул итәләр. Һәм менә шушы гап-гади япь-яшь авыл кызы белән авыл үсмере Мәскәүгә башкалага килеп эләгәләр. Анда уку еллары ул инде үзе бер әкият тә, үзе бер зур мәктәп тә, нинди генә театрлар, нинди генә музейлар, нинди генә дөньяның мәшһүр артистларын күрү дисеңме. Һәм чынлап та чын сәнгать осталарыннан сәхнә серләренә өйрәнү. Аннан инде 1961 елда менә шушы Щепкин исемендәге театр уку йортын тәмамлап, бу төркемне Казанга кайтаралар. Яшь артистлар академия театрында эшли башлыйлар. Һәм
Ул үзенең 80 яшында Нәҗибә апа Ихсанова шушы данлыклы театрның сәхнә түрендә каршылады. Белеп карагыз, 60 елга якын сәхнәдә гомер итү. Чөнки театр ул туган йорт артистлар өчен. Һәм аннан аерылуга аларның гомерләре дә кыскара. Бәлки Нәҗибә апа белән дә шулай булгандыр. Ул 2018 елда менә шулай үзенең мотор юбилеен узганнан соң сәхнәдән китә. Һәм инде аның гомере дә, сәламәтлеге дә менә шушы вакыттан үзгәрә. Закламый ул дөньядан да китә. Бу 2021 елның башында булды. Нәҗибә апа Ихсанова бик киң кырлы талантка ия иде. Аның уйнаган образлары 100дән артык. Сәхнәдә дисеңме, телевизион фильмнарда дисеңме, радио спектакльләр яки нинди дә булса шагыйрьнең, язучының иҗатына багышлаган кичәләрдәге нәфис сүз остасы булып катнашуы дисеңме, ул чын иҗатта яшәде. Һәм аның образлары гаҗәеп төрле иде. Алар арасында бик гади авыл кызлары да. Алар арасында Шекспир героинялары да. Шулай ук рус интеллигенциясы вәкилләре дә. Һәм әлбәттә татар драматургиясендә заманча булсын, классикасында булсын, ул төрле яшь киленнәрне дә, Галимҗан Ибраһимовның татар хатынын ниләр күрмиендәге Әремтел Сабира кебек усал карчыкларны да, бик ягымлы, киң күңелле шәфкать туташларын, табибәләрне дә, укытучыларны да, һәм ниндидер тискәре образларында әбиләрне, кызларны, кыскасы артист гомере аның бик бәхетле узды. Ләкин шулай да ул үзенең матур җыр тавышын бик кулланып бетмәгәнгә үкенә иде. Галия Бануда минем бик тә Галия Бануны уйнысым килә иде дип әйткәнен хәтерлим. Ләкин уйнаган кадәресе дә безнең театр тарихын байытты һәм әлбәттә аның уңышларында аның иңгә иң куеп бергә укыган һәм гомер буе бергә театр дөньясында кайнаган ире, җәмәгать эшлеклесе дә, искиткеч акыл иясе дә, драматург Туфан ага Миңнуллин белән бергә булуы да ярдәм иткәндер. Алар әнә шулай бер-берсен тулыландырып гомер иттеләр. Әдәбият өлкәсендә дә, театр тарихында да искиткеч матур җәүһәрләр калдырдылар. Искиткеч милли җанлы кыз тәрбияләп үстерделәр. Оныклары да кечкенәдән сәхнәдә уйнап, сәнгать җанлы булып үстеләр. Менә безнең татар хатын-кызларының берсе булган Нәҗибә апа турында кыскача минем шуларны әйтәсе килә. Ул татар театры тарихында үзенә генә хас күренекле урын алды. Шулай ук әле бүгенге тамашачыларыбыз да аның бүтән рольләрен хәтерлиләр. Әлдермештән Әлмәндәрдәге Өммиясе дисеңме, Гыргыри кияүләрендәге Әйдүкие дисеңме, яки аның әниләр бәбиләрдәге 10 балалы ана Гөлфинәсе дисеңме, буларны бик озак тизеп китәргә мөмкин булыр иде. Һәм бу образлар барысы да безнең сәхнәбезне бизәгән образлар, халкыбызның рухи дөньясын байыткан, тәрбияләгән образлар. Рәхмәт, Нәҗибә апа. Рухыгыз шат булсын.